Башкортостан халыктарының матди булмаган мәдәни байлыгы реестрының эксперт советы утырышы үтте. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Республика халык иҗады үзәге директорының урынбасары Нәфисә Тулыбаева. Һаумыгыз. Нәфисә Булатовна, шулай итеп, эксперт советы утырышы үтте. Бында яңлышмаһам 30дан ашу яңа объект кабул ителгән хәзер реестрга. Менә сираттагы ултырыш дибез, чөнки ул ысынлап та шулай. Башкортостандагы ошо эксперттар советы мәдәният министрлыгы эргәһендә эшләп бит инде ул. Онда безнең һәр төрле өлкәлә үзләрен күрһәткән, ошо өлкәлә булган белгечләр, галимнәр һәм безнең сәнгать әһелләре катнаша. Шуңа күрә безнең бу эксперттар советының ултырышы елына 3 тапкыр үткәрелә. Менә хәзер быелгы елды тамамлап, без ошо 3нче эксперттар советы ултырышын үткәрдек һәм 32 объектты яңадан каранык. Чөнки яңа объекттарды каранык дип әйтмәксемен. Бул объекттарды караганда без әлбәттә алдан әзерлек эше бара бит инде, бик озак кына ошо вакыт аралыгында эксперттар советы ултырышлар арасында инде зур гына эш алып барыла, буны эш төркеме алып бара. Бул юлы тәкъдим ителгән объекттар арасында яки өлгеләр арасында әлбәттә тәү сиратта Башкортстан ерлегендә электән хакланып килгән ниндәйдер шул фольклор өлгеләре яки эш һөнәрләр өлгеләре шундай объекттарны карайбыз бит инде. Билдәле булуынса, быелгы елдагы без инде бик күпләп Башкортстан халыктарының гырыф-гадәтләрен, фольклор иҗатын, музыкаль иҗатыннан булган әйберләрне тәкъдим итәбез. Һәм менә бу юлы инде без тәү сиратта башкортларның Россия Федерациясының Европа өлешендәге яшәгән халыктарның бердән-бер хакланып калган иҗат өлгеһе ул үзләүде якланык һәм аны реестрга индердек. Ошо исемлектә ул хәзер урынын алды. Уны әзерләп сыгу өчен әлбәттә алдан ярайхана эшләр эшләнгәнне. Без беләбез бит инде Башкортстанда яки башкорт халкы үзләүде тик курай уйнаган вакытта гына уйнай, кушып уйнай, курайсылар кушып уйнай дигән фикер бар. Әмма бу олай гына түгел. Үзләүчеләрдә билдәле булуынса, Башкортстанда борындан хатта катын кызлар үзләүле булган бит инде. Уның исеме дә төрлесе булган. Әгәр дә зур музыкаль энциклопедияга ул үзләү булып инеп киткән икән, Сибир халыктары яки менә якуттар, хакастар, тыбаларда үзләү бик көчле хакланган бит инде. Шулар менән бер рәттән башкортларда хакланган һәм без уны халык арасында тамак курай яки үңәс курай дип әйтәбез бит. Менә шундай исемләр бар. Егетләр менә кемдер безнең инде Илһам Байбулдин, Рәис Низамеддинов, Рәнис Алтынбаевтар, Илнур Кодабаев һәм башка менә курайсылар, Артур Гайсаровтар, улар һәрберсе үзләү белән шөгыльләнә яки үзләүде өйрәнә һәм аны өйрәтә башка кешеләргә. Менә шуны бигрәк тә кыйммәт безнең өчен. Бу юлы безнең ултырышка Ринат Рамазанов һәм Илһам Байбулдин килеп, үзләүдең төрле вариантларын күрһәттеләр. Яки һәр курайсы, яки һәр музыкант, яки һәр үзләүче хоздау дип әйтәләр бит инде. Менә ондай нәһилә бар икән. Аталышыла бар, халыктың телендә ул бар. Димәк, буга тикимдә булган бит инде. Катын-кызлар арасында бүген бармы? Катын-кызлар арасында бүгенге көндә әлбәттә улар юк, өйрәнүчеләр бар, әмма без бөтәбез дә Белорет районының Бибизада Сөләймановның үзләвен уникаль рәвештә хакланган язмаларын тыңлап, без уга хайран калып һәрвакыт искә алып алабыз уны. Менә ошо бердән-бер үзләүченең исеме хакланган, әмма өйрәнеп ниндәйдер үзләренең әле сәхнәгә сыгып итә алмайлар, әмма безнең хәзер Зинфира Рашитова ишетәбез бит инде курайсы кызыкайбызда һәм тагыла бернисә катын-кызлар ошо иҗат белән шөгыльләнә. Гомумән этно юнәлешендәге музыкага әлеге вакытта игътибар артты. Буны хәзер әйтеп киткән Ринат Рамазанов, Башкортстанның халык артисты, ул шулай ук үз өлешен индерә бу. Чөнки менә безнең бит исемлекте теркәп кенә калу фарыз түгел. Уны артабан халыктарга тарату кирәк. Тәү сиратта бындагы эшләнгән эш төркеме белән галимнәр бергәләшеп, әгәр дә без ошонда туплайбыз икән, артабан ул бит шулай ятып калырга тиеш түгел, архивларда ятырга тиеш түгел. Шуңа күрә уны артабан популярлаштыру яки таныту эшләп барырга тиеш. Менә бу яһәттән без бүгенге көнгә бик бәхетле халык, чөнки безнең шулай эшләп йөргән егетләребез, кызларыбыз бар. Хазина төркеме булһынмы, Заһир булһынмы, Зайнетдинов, Ринат Рамазановның үзенең менә Айола төркеме менән булһынмы, башкалар, Саптар, менә һәрберсе кем генә алып карама, һәм курайсыларга да мин әлбәттә рәхмәтлемен. Улар һәрберсе ошо эште дәвам итә. Һәм берәү дә бүген безгә менә һезнең ошо 21нче буатта башкорт халкында үзләү булмаган дип әйтә алмый. Бүген улар бар, яшәй һәм борынгыга бәйләп йөрәләр икән. Хәзер итмәһә закон менән, канундар менән якланган бит инде һәм исемлеккә индерелгән. Артабан без аны тик дәвам итәргә, матур килеш бозмаенса, шул килеш киләһә буындарга тапшырырга гына тиешбез. Гомумән бу реестрга соңгы елларда бик күп үзебезнең матди булмаган мәдәни байлыгыбыз теркәлде. Менә шул әгәр дә
уны тарату, популярлаштыру функциясын карасак, өлгәшәбез бу максатка. Әлбәттә, без беренчедән ошо реестрга исемлеккә индерү алдыннан уның талаптары бар бит инде. Ниндәй талаптарга җавап бирергә тиеш? Мәсәлән, мин тәкъдим иткән менә безнең Өфе районында Ивушка дигән безнең рус халык йырдарын башкарусы коллектив бар. Уларның искитмәле, матур, үзенчәлекле киемнәре бар, рус халкының киемнәре, хатта казак, рус казактарының нәһенә бәйле элементтары менән, хатта шуларның киеме дип тә әйтергә булыр ник. Һәм улар Пугачев музеенда хаклана. Бөтәбезнең дә телесендә Буранов әбиләре, бит Буранов авылныкы. Менә улар ни өчен алга сыкты? Чөнки безнең йедем әбиләре. Кызыл йедемдәге, без уларны Зелимский бабушка дип бергән була бит. Менә уларның берәү менән дә бу тап булмай. Уларда һәр вакыт халык ярата, чөнки бөтә әйберләрдәге артык кылану да юк, таза, саф килеш, табигыйлык һәм безнең төп максатыбыз ана шул табигый килеш хакланган, теге нык саф килеш хакланган мисалларны без теркәп барырга тиешбез. Әйтегез әле, бу юлы Башкортстан халыкларының ниндәй милләттәрдән үзенчәлекле шундый юлалары, бәлки шулык кухняһынан ниндидер элементтар инде теркәлдер. Менә хәзер без нидәрдән ошо Өфе районындагы коллективты сакырдык. Улар тулы коллективма килеп сыгыш яһаннар бит инде. Улар төрле уеннарны күрһәттеләр. Мәсәлән, Камарики дигән уеннарын улар индереп берде бит инде, карайбыз. Нидән Әбиәл районында хакланган бәке менән уйнау. Яки менә үзенә күрә ул хәзер берәү дә бәке менән уйнамый. Чөнки теге куркмас, бәлки да корал буларак та бәлки кулланылмайдыр. Әмма элегрәк менә һөйләвенсә йезнәй бәке бирәләр ни бит малайларга. Йезнәй бәкеләр бар һәм ул бәке артабан ни өчен кирәк? Ул әлбәттә тәрбия ягыннан карайбыз. Чөнки һунарга йөргән кешеләрнең кулында һәр вакыт балта яки сул балта яки бәке булган. Урманга сыгып сыбыгын кыркып алу өчен дә, башка нимәсендә бит балыкка йөрәһәләр, тазартып йөрәме. Менә шундай эшләр өчен һәр вакыт бәке ул корал булып ир-егеттең кисәһендә йөргән бит инде. Хатта шуны уйнау өчен дә кулланган булгандар икән. Бәкене теге ниндәйдер ташлап үзләренә шул йерде алу дигән уен бар. Мәсәлән, уны безгә Марс Сәйетгалин күрһәтте бит инде Әбиәл районында. Һәм без шуларны барып Әбиәлдә төшереп алдык, видеоны төшереп алдык. Онан башка биюләр, йырдар, төрле уендар. Уендарның ниндәй генә юк. Хәзер безнең хатта әйтергә була инде, бик ризалык менән башкорт халкының уендарын бик күпләп тупланык. Менә бу җәһәттән хәзер ару гына, ярайы гына безнең барлыкка килде инде. Хәзер аларны алып, ниндәйдер уендарда кулланырга мөмкин һәм теге ничегрәк талаптарын өйрәнергә мөмкин. Онан башка әлбәттә без Елай районында яшәгән халыкларның дөнья тормыш көнкүреш тә булган мейестәрен сыгаруын каранык инде. Бик кызык шундай әйберләр бар икән, менә уларда этнографтар беләләр инде. Безгә бу юлы без Елай районында бик зур экспедиция үткәргәйник. Хатта Силәбеннән сәнгать институтынан, Силәбе сәнгать институтының укытучысы Мария Сафонова килгәйне. Ул хайран калып карап кайтты инде. Бигрәк тә Каноникольск авылында, менә Елайдагы безнең улакта яшәгән рус халкының көнкүреш әйберләре, шуларда эшләү ысулдары уны бик кызыктырган инде. Чөнки этнографтар белә, әмма башка халык уга табигый әйбер һәм карай, көндәлек әйбер һәм менә мейс сыгару заманында бит инде ул хатта теге аңлаталар инде. Мөрьягә 2 мөрья булһа, мәсәлән, өйдә һәрбер мөрьягә, һәрбер сыккан, түтен сыккан мөрьягә налог түләгәндәр элек. Булар шул 2 мөрья урынына 1 мөрья булган өчен ниндәйдер шул теге калыплаштырылган яки үзләренчә яңадан эшләп 2 мейс, әмма 1 мөрья була эшләнгән инде. Һәм уларның теге күп функциялы булганлыгын күрһәтәләр. Онда нимәләр эшләргә була? Без беләбез инде, менә әкиятләрдә карайбыз, кешеләр йоклай мейстә бит, урыс мейсе дип тә йөртелә бит инде. Менә ошоларның бүгенге көнгә тиклем хаклануы бик кызык хәл. Һәм уларны теге халынышы, уның ниндәйдер халу усулы бар бит, мейс сыгару усулы бар. Менә булар да безгә бик кызык, чөнки ул бүгенге көндә ондай мейстәр бөтенләй юк диде бит инде. Менә шундай әйберләр була. Һәм үткән очрашуда без Елай районының аю ауларга йөргән хатын-кыз турында һөйләшкәйник. Менә Елай районында шундай бик күп әйберләр бар инде. Һәм улар барган һайын яңадан ниндәйдер асаһыңы теге 20 гына түгел, телдәрендәге үзенчәлектәр, диалект. Улар бит инде күсеп килгән, дигән Мәскәү ягыннан, шул урта Рәсәйнең урта төбәкләреннән күсеп килгән кешеләр. Улар һөйләштәре икенче һәм бездә генә хакланып калган үзләренең менә ниндәйдер уендары бар, йолалары бар. Мәсәлән, улар егетләрне армиягә озатканда ишектә
өстән арты менән сыгаралар икән. Менә шундай бар бит инде, уларның йолаһы бар. Бу инде рекрут системадан торып калган мугайнар. Күрәһең шул вакыттардан. Әмма улар бүген безгә бөтенләй лә кызык, чөнки безнең Башкортстан биләмәләрендә бит инде бернисә ошо тау заводтары эшләгән булган. Ошо тау заводтары, шул заводта эшләгән эшчеләрнең үзләренең аерым фольклоры бар. Һәм уларны өйрәнергә генә кирәк. Димәк, әйтә алабызмы, бүген Башкортстанда яшәгән халыклар ошо реестр барлыкка килүме үзләренең тарихына, үзләренең мәдәниятенә игътибар артты. Улар игътибар әлбәттә шулай дип әйтә алабыз, һәм буның өчен без ысынлап рәхмәтле булырга тиешбез, чөнки Рәсәй халыклары, Башкортстан халыклары шул тиклем үзенчәлекләре күп уларның. Без теге заман менән бергә ияреп, модаларга ияреп, күп әйбердә онытканбыз. Хатта менә һөйләшә башлаһаң, улар бит инде ни өчен, касан, кемдән өйрәнгәннәрен әйтәләр, һәм улар шул тиклем рәхәтләнеп, яңынан ифтәрне төшереп, һөйләп, аңлатып, язып калдырырга тырышалар. Менә буныһы бигрәк тә яхшы, чөнки китеп барган буын бит инде улардан язып алып калырга кирәк, һәм безнең тагылашы исемлекте төзегән сакта талаптарның бериһе тарихи дөрестлек кенә түгел, бүгенге көндә уны белгән һәм ошоны исбатлай алган кешеләрнең булуы кирәк. Безгә мөмкин тиклем уларны шул фиксация дип атала инде, мөмкин тиклем уларны теркәп калырга кирәк. Шуңа күрә шундай халыклар, шундай кешеләр безнең арала бар әлегә. Шуңа күрә эшләр дәвам итә. Һәм безнең әлбәттә бүгенгә 400-гә yetkән ошо исемлектәге 400-гә yetkән объектлар, улар барыһы Башкортстан халыктарыныкы. Һәм бына Дәүләкән районында яшәгән бәләкәс кенә авылда немец халкы яшәй. Уларның да бик үзенчәлекле азык-түлек әзерләү, уларның да үзләренең генә ошо азык-түлекте yetişтергәндә нимәләр белән шөгыльләнәләр, ничегрәк эшләйләр. Менә булар да безгә бик кызык. Чөнки улар да безнең күптән безнең ошо биләмәләрдә яшәгән халык. Мен гадәттә бына Иглин районында немецлар яшәй дип беләбез, ә бында Дәүләкән районында авылдар. Безнең өчен дә ул шулай асыш булды. Һәм монда бернисә генә кеше калган бит инде. Шуңа күрә ошо олы яшьтәге 90-95 яшьтәге кешеләрдән шундай яңалыктар язып алу яки ниндәйдер яңалык үзебез өчен теркәйбез икән, бу безнең өчен бик зур табыш дип атала инде. Һәм бу безнең халыктарны берләштергән, уларны бердәм иткән кыйммәттәр бар халаша, үзебезнең тарих, үзебезнең мәдәниятебез. Шулай Башкортстан ерлегендә яшәгән халыктың бер-беренә сынап та теге мин әйтернем ыңгай ягынан бер-береннән өйрәнеп, бер-береннән күсереп алып, ниндәйдер өстәмәләр өстә икән, уның өчен кайгырга ярамай, уның өчен уларда әрләргә ярамай, чөнки бу заман менән бергә бара торган әйбер, ул табигый хәл. Әмма безне кызыксындырганы, менә галимдар менән бергә экспедиция оештырабыз бит инде. Безне кызыксындырганы ошо тарихи ерлек, тарихи ергә бәйлелек. Һәм әлбәттә без менә бүгенге көндә тагыла шуны әйтә алабыз. Без ошо үзебезнең реестрыбыз менән Башкортстан Республикаһының Республика халык иҗады үзәге, Рәсәй Федерацияһы мәдәният министрлыгы үткәргән конкурста катнаштык. Тап ошо матди булмаган мәдәни мирасты туплау буенча без лауреат исемен алдык үткән елда. Һәм бу инде безнең зур еңү, чөнки галимдарыбыз ошо үзебезнең халык арасында хаклап алып калган гырыф-гадәтләрне белгән кешеләребезнең дә һәм эш төркеменең әлбәттә дөйем бергә еңеп алган еңүе һәм зур еңү дип әйтергә мөмкин. Котлайм һеҙҙе ихлас күңелдән. Артабан да был эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ һеҙгә, республика халыҡтарының байлығы һаҡланһын. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Республика халыҡ ижады үҙәге директоры урынбаҫары Нәфисә Тулыбаева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.